İsənmisiz, qadirli balalar, hürmetli konaklar, әтиәниләр. İsənmisiz bizning yaratgan uqtışalarыбыз, apalar, abılar, bizning nani dostlarыбыз. Школа Ятолок с радостью приветствует вас на торжественном мероприятии, посвященную Дню знаний. А также ученики 11 Б класса и их классный руководитель Хамидулова Фарида Гунеровна. Молодые, целеустремленные. В этих классах много претендентов на золотую медаль. Спортсменов, актеров, танцоров и певцов. Пожелаем нашим будущим выпускникам в первую очередь в этом учебном году здоровья, сил и успехов на экзаменах. Все зависит от ваших теперь оценок на ЕГЭ, на государственном экзамене. Зависит, куда вы поступите и выберете профессию. Мы хотим пожелать вам удачи, успехов. Хайрлы сағатта. Hürmetli konaklar, sizin aldığınızda 11. sınıf okuşuları Tatar halı gimni başkara.
яшь йөрәкнең ялкыны, сул сөргәндә басылмыйдыр яшь йөрәкнең ялкыны. Ай ягында сандалик, сандалик тигеп бина, яшь күңелемне бина. Ай ягында сандалик, сандалик тигеп бина, яшь күңелемне бина. Якты яздай матур бу бәйрәмдә, кабат сызны күргән чагында, күңелемне сабый бала иткән, хисләр кабатланды тагында. Күкме йөрәк, күкме сабый җаннар, ялкын алган сезнең күңелдән, бер якты артлы йолдыз булып, кабына алар илем күңелдә. Исәнме мәктәп, исәнме? Без сине сагынып беттек. Сентябрь ае җиткәнен түземсезләнеп көттек. Менә бүген син каршы ал, ишекләреңне ачып. Без ныклы белем алырбыз, дәрт, көчләр тараташып. Пусть этот год и выпускной, но ждет нас очень много. Должны мы выбрать путь лишь свой, узнать свою дорогу. Нам остался год учиться, а потом мы словно птицы разлетимся кто куда. Кто-то здесь, кто за границу, знаний собирать крупицу, чтобы найти работу без труда. Инде бу кыңгырау борынгы, күптәнге, ничәмә елларны мәктәптә үткәрде. Ул бик күп дусларын дәрескә чакырган, арны зур юлга озаткан ахырдан. Чын итеп алыр ул җиз батыр, ныграк кагылсаң мәктәпне кузгатыр. Мә дустым, шылтырак, бүгеннән мәктәпкә, бүгеннән зур юлга, хәерле сәгатьтә. Менә бәйрәмебез ахырына да якынлашты. Хушлашмыйбыз без, бара саубулашык. Очрашырбыз җәйге килгәндә. Бер-беребезгә сәлам биреп киттек. Очрашканда яки күргәндә. Хөрмәтле кунаклар, кадерле балалар, көннәрегез имен булсын. Кайгы хәзрәт күрмәгез. Киләсе очрашуларга кадәр сау сәламәт торыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сезнең алып барышуларыгыз. Исхаков Ильшат, ученик 4 Б класса. Лазюк Елизавета, ученица 4 В класса. Сау булыгыз!